Безне иман һәм исламга һидаят кылган, безнең калебләребезне иман нуры белән нурландырган, ислам нигъмәте белән безне нигъмәтләндергән, Хак Хәбибе илчесе, сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд алейһиссәламнең өммәтеннән кылган һәм җомга көнен башка атна көннәренә карата өстен фазыйләтле кылган Раббыбыз Аллаһга хәмду сәналарыбыз һәр күркәм мактау олуглауларыбыз булсын. Аллаһы Тәгалә каршында пәйгамбәрлек вазыйфасын, рисаләт, нубуват хезмәтләрен, илчелек, пәйгамбәрлек хезмәтләрен үтәгән, олы дин аманәтен тапшырган, өммәтенең дөньяда, ахирәттә бәхетле, сәгадәтле булулары өчен үгет-нәсихәттә булган һәм Аллаһның сүзе өстен булсын өчен, литәкуну кәлимәтуллаһи һиял улья, чын көрәшүләр белән көрәшкән, аңа үлем ирешкәнгә кадәр. Сөеклеләрнең сөеклесе, хөрмәтлеләрнең хөрмәтлесе, калебләребезнең табибе, җаннарыбызның шатлыгы, күзләребезнең нуры, башларыбызның таҗы кыямәт көнендә олы шәффатчыбыз Аллаһның мәхәббәтенә лаеклы булган Хәбиби дип Раббыбыз ана аңа хитап кылган Пәйгамбәребез Мухаммед Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләм хәзрәтләренә Хәер, дуа, сәламләребез өммәтең дигән күңелләребездән туктаусыз салавати шәрифләребез ирешсен. Шулай ук аңа иман китергән, ышанган, аны куәтләндергән, аңа ярдәм иткән, җиңел һәм авыр сәгатьтә аның белән бергә булган һәм аңа Раббысы тарафыннан якты нур итеп иңдерелгән Коръәнгә ияргән, Раббыларына тәкъвалык кылган, кушканын үтәп, тыйганыннан тыелган, Аллаһга дус булып яшәгән һәм шуның белән бергә дөнья-ахирәтнең бәхет-сәгадәтенә ирешкән сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд алейһиссәламнең әһел-бәйтларына, өй әһелләренә, асхабул-кирам хәзрәтләренә, барча хөрмәтле сахабаларына һәм кыямәт көненә кадәр аларга ихсан белән һәр төрле изгелектә ияргән бәндәләргә иң изге теләкләребез, хәер-дуаларыбыз, сәламләребез ирешсен. Шәһадәт, гуаһлык, таныклык кылам, Аллаһдан башка иләһ юк, ибадәткә хаклы зат юк, мәгъбуд бил хак юк, Раббыбыз бар, бер, аның шәрике, тиңдәше юк, һәм шәһадәт, гуаһлык, таныклык кылам, тәхкыйк, чынлыкта, дөреслектә, Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләм ул Аллаһның Колы, бәндәсе, Расуле, пәйгамбәре икәнлегенә, аңа янәдән дә Раббыбыз Аллаһның хаер-дуасы һәм сәламе булсын. Һәм Аллаһ Раббул Иззе хәзрәтләре китабында әйтә, Ий иман китергән бәндәләр! Аллаһ Раббыгызга чын тәкъвалык кылу белән тәкъвалык кылыгыз һәм үлә күрмәгез, мосылман булмыйнча. Али кәррәмәллаһу ваҗһу хәзрәтләре әйтә, тәкъвалык хакында, Әт-тәкъва һияль хауфу минәл җәлил, Тәкъвалык ул олы, бөек булган Аллаһдан курку. Вәл амәлү битәнзил, Аллаһы Тәгалә индергән нәрсә белән, Коръән белән амәл кылу. Вә рида бил калил, дөнья нигъмәтләренә карата азга разый булу. Вә истиъдаду лияумир рахил, һәм рихләт, күченү, үлем көненә хәзер булу. Һәм Али радыяллаһу анһу тагын әйтә, Тәмаму ни'мәти әл-мәүту аләл-ислам. Ни'мәтләрнең тәмам, төгәл, камил, тулы күренеше ул ислам динендә мусульман булып дөньядан китү, үлү. Менә шуның өчен Раббыбыз әйтә, «Ва ла тамутунна илля ва антум муслимун», үлә күрмәгез мусульман булмыйча. Ягъни мусульман булып гына яшәү җитми, азиз кардәшләрем, мусульман булып бу дөньядан китәргә дә кирәк. Бүген Сәйидул Әйям, атна көннәрнең хуҗасы, Шабан аеның 14-нче көне 1440 нчы һиҗри ел. Аллаһ Раббул Иззә бу көнне яшәтте икән, җөмлә өммәтебезгә мубарак итсен, бәрәкәт белән тутырсын. Һәм дә бу ибадәтләр белән тәсфиятул кальб, калибләребезне сафландырып, тәзкиятун нәфс, нәфесләребезне паклап, тәрбиятур рух, рухларыбызны, җаннарыбызны тәрбия кылып, Һәм безнең калебләребезне сөекле пәйгамбәребез Мухаммед алейһиссәламнең гүзәл әхлак сыйфатлары белән зиннәтләвебезне Раббыбыз насыйплы булуын муяссәр әйләсен. Һәм аның, әлбәттә, руханиятеннән дә өлешле булыйк. Бу ибадәтнең сер, хикмәт нәтиҗәләренә ирешиек һәм тәкрарларын да күрергә Раббыбыз безгә насыйп итсен. Һәм дә шулай ук бу ибадәтне халис, ихлас белән тулы, самимият белән сыйфатланган калебләр белән үтәүчеләрдән без булыйк. Дин мөбиндә булган азиз кардәшләр, мәгълүм булганча сөекле пәйгамбәребез Рәҗәб ае керү белән һилален күрү белән дуа кыла иде. Бу дуасы Әхмәд ибн Ханбал хәзрәтнең Муснад китабында бар. Имам Навави үзенең Му'табар китабы Әл-Әзкарда шул хадисны яза. Сөекле пәйгамбәребез әйтә иде, Аллаһумма барик лана фи Раҗаба ва Шабан ва баллигна Рамадан. И Аллаһ, син безнең өчен шушы Раҗаб һәм Шабан айларын мубарак ит. Һәм шул ук хайр бәрәкәттә, таат ибадәттә безне Рамазан аена яшәт, ирештер. Менә бүген, иншалла, кояш бату белән бер мубарак кичә булачак. Аның исеме Ләйләту Рахма, Ләйләту Мубарака, Ләйләту Вафика, Ләйләтул Бәраа. Бәраат кичәсе. Ул хакта сөекле пәйгамбәребез алейһиссәламның хадис шәрифләре бар. Мәсәлән, Ат-Таргиб ва Тархиб исемле китабында Имам Мунзири хәзрәтләре, Кутубу Ситтада да равилар бу хадис шәрифләрне риваять итәләр. Сезнең игътибарыгыз Га тәкъдим итәбез бу хадис. Нәрсәне безгә ачыклый, нәрсәгә өнди? Мәсәлән, Сунан ибн Маҗада, Тирмизидә бу хадис килә. Бу хадисның рависе Ан Аиша радиаллаһу анху. Анабыз Аиша, Аллаһ Тәгалә разый булсын анардан. قالت فقدت رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة فخرجت فإذا هو بالبقي فقال أكنت تخافين أن يحيف الله عليك ورسوله قلت يا رسول الله إني ظننت أنك أتيت بعد نسائك نسائك فقال إن الله عز وجل ينزل ليلة النصف من شعبان إلى السماء الدنيا فيغفر الأكثر من عدد شعر غنم كلب Айша анабыз шулай риваять итә. Бер төнне, төн бу, ләйлә була, бер кичне, бер төнне Аллаһның илчесе Расулулла саллаллаһу алейһи вәсәлләм янымда булмаганга күрә тышка чыкты, мин тышка чыктым һәм аның Бакый исемле каберстанлыкта Менә каберлектә таптым. Аллаһ ва Расулын сиңа хаксызлык итүеннән куркасыңмы дип пәйгамбәребез Аиша анабызга әйтте. Мин әйттем, юк, и Аллаһның Расулы. Хатыннарның бересе янына китүен зан иттем, гөман кылдым, уйладым. Моңа каршы Аллаһның Расулы саллаллаһу алейхи вәсәлләм әйтте. Аллаһ Шабан аеның яртысында дөнья күгенә үзенең рәхмәте белән якынаер һәм Кәлб кабиләсенең куйларының төкләре санында гөнаһларын монардан да артык кичерер. Ни өчен Кәлб кабиләсен пәйгамбәребез мисал итеп китерә? Чөнки алар иң күп куй асраучы, тәрбия, э, куй, э, сарык асраучы иделәр. Яни шул сарыкларның җоннарында күпме төкләр бар, шуның саныннан артык гөнаһларны кичерер. Бу хадис Имам Тирмизинең Сыям китабында риваять ителә. Шулай ук Ибн Маҗа китабында да без карасак, тагын бер хадис шәриф бар. Аның мәтенен сезгә хәзер иншалла ирештерербез. Бу хадис шәрифнең рависе Али радияллаһу анху. Ан Али ибн Аби Талиб радияллаһу анху кал. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كانت ليلة النصف من شعبان فقوموا ليلها وصوموا يومها فإن الله ينزل فيها لغروب الشمس إلى سماء الدنيا فيقول ألا من مستغفر فأغفر له ألا من مستزرق فأرزق أرزقه ألا مبتلا فأعافيه ألا كذا ألا كذا حتى يطلع يطلع الفجر Али ибн Талиб, Аби Талиб, Аллаһ Тәгалә риза булсын, риваять итүенә күрә Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте. Шанбан аеның 15 кичәсе булган вакытта заманда ул кичәдә ибадәткә басыгыз, ибадәт кылыгыз. Һәм ул кичәнең көндезендә, ягъни 15 көнендә көндезендә руза тотыгыз. Чөнки ул төнне кояш баткач, ягъни Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәте белән э, якыная һәм тәҗәлли кыла һәм таң атуга кадәр шулай әйтә. Миннән ярлыкауны, мәгъфирәтне, гөнаһларын кичерү, кичерүен теләгән юкмы? Аның гөнаһларын кичердем. Миннән ризык теләүче юкмы? Аны ризыкландырдым. Мине бер, мин аны бер бәладән коткаруын э, теләүче юкмы? Мин аны коткардым дип. Шулай иттереп, шулай, һәм шулай ук, һәм шулай ук кешеләр нинди теләкләр тели, э, шундый теләкләргә Аллаһы Тәгалә җавап кайтара. Ибн Маҗа хәзрәтләре бу хадис шәрифне риваять итә. Янәдән дә хадис шәриф килә. Сөекле пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам бу хадис шәрифне риваять итә ан Аби Муса аль-Ашари, Ибн Маджада бу килә. Ан Расулиллаһи саллаллаһу алейхи вассалам кал: Инна Аллаһа ла ятли'у фи лайлати нисф мин Шабан, фаягфиру ли джамии халкихи илля ли мушрикин ау мушахин. Абу Муса Ашари, Абу Муса аль-Ашари радиаллаһу анһуның риваять ителүенә күрә Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вассалам әйтте. Дөреслектә Аллаһы Тәгалә Шабан аеның 15 кичәсе дә кулларына рәхмәт карашы белән карар һәм мәгъфирәт хәрәкәте белән э, э, мәгъфирәтләре насыйп итәр. Ягъни рәхмәт карашы белән карар. Ягъни гөнаһларын кичерер. Фәкать үзенә ширек кылучыларга һәм дә мөселманнарны калебендә дошман итеп күрүчеләрнең гөнаһларын кичермәс дип. Хик була дошманны кинә иманлы бәндәләргә карата. Калебендә бар икән инсанның, яисә Аллаһга ширек кыла, Аллаһ Тәгалә ул кешенең гөнаһларын кичермәс. Менә шуның өчен, азиз кардәшләрем, бу ибадәтне җанландырыйк. Анда аерым бер намаз юк. Али Кари, Мулла, Мулла Кари хәзрәтләре аерым бер намаз юк. Һәм дә җамаат белән бернинди намаз укымыйлар, кайбер җирләрдә укый, ләкин ул хата, аның хаталыгына һәм бид'ат икәнлегенә Имам Раббани хәзрәтләренең сүзләре дәлил һәм башка факыйхларның сүзләре дәлил. Нәфил намазларын җамаат белән фәкать безнең мәзһәбебез буенча Рамазан шәрифтә генә нәфил намазлары таравих мәсәлән укыла. Башка вакытта нәфел намазларын җамаат белән уку бид'ат санала безнең мәзһәбебездә. Алимларыбызның сүзләрен сезнең игътибарыгызга җиткерәбез. Әгәр дә безнең әллә нинди үзебезнең нәфел намазларыбыз булса, каза намазларыбыз булса, хаҗәт намазларыбыз булса, истихара намазларыбыз булса, Коръән укысак, дуалар кылсак, салаватлар әйтсәк һәм теләкләр теләсәк Аллаһ Тәгаләдән, Аллаһ Тәгалә, әлбәттә, дуаларны кабул итүче, чөнки дуа ул ибадәтнең җиләге, әд-дуа хуал ибадә, дуа ул ибадәт. Әд-дуа мухул ибадә. Дуа ул ибадәтнең җилеге, калебе дигән. Әд-дуа нуру самавати вал ард. Дуа ул җир һәм күкләрнең нуры. Әд-дуа силахул муъмин, иманлы кешенең коралы, азиз кардәшләрем. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, "Фәиза сәаләкә ибади анни фәинни кариб". Һәр качан минем кулларым синнән минем хакымда сорый торган булсалар, Аллаһ Тәгалә әйтми пәйгамбәребезгә әйт. Үзе ачык, турыдан туры әйтә. Фәинни кариб, дөреслектә мин якынмын. Уҗибу дa'вата даи, дуа кылучының дуасын кабул итәрмен. Иза даани, һәр качан ул миңа дуа кылсын. Фәльястәҗибу ли, алай булса да ул минем чакыруымны кабул итсен, җавап кайтырсын, ва юъмину би, миңа иман китерсен. Ләалләкум яршудун. Шаят һидаят юлына күнерерләр дип Раббыбыз әйтә. Шуның өчен бу кичәләрне иншалла ибадәттә, зикердә, тәфәккүрдә, гыйлемне тәхсил итүдә, салаватларда үткәрик. Һәм янәдән дә пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәламнән бер хадис шәрифен сезнең игътибарыгызга тәкъдим итмәкче булабыз. Бу хадис шәриф килә анил Анил Аббас ибн Абдил Мутталиб радияллаһу анху. Ани Наби саллаллаху алейхи ва саллям кал. Зака там аль иман ман радия биллахи раббан ва бил ислами динан ва би Мухаммадин расулан раваху Муслим ва Тирмизи ва ли Аби Дауд. Ман ахабба лиллахи ва абгада лиллахи ва а'та лиллахи ва мана'a лиллахи факад истакмала аль иман. Бу хадис шәрифне Аббас ибн Абу Талиб, Аллаһ Тәгалә разый булсын анардан, риваять ителә. Пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам әйтте. Ягъни, зака там аль иман, иманның тәмен, ләззәтен, тадын белде шул кеше, кем Аллаһ Тәгалә Раббысы булуына разый булды. Кем ислам дине дине булуына разый булды. Кем Мухаммад саллаллаху алейхи Расуле илчесе булуына разый булды. Бу хадис шәрифне имам Муслим, имам Тирмизи риваять итә. Абу Давудта менә шундый э, сүзләр бар. Ман ахабба лиллахи кем Аллаһ өчен сөйсә, яратса. Ва абгада лиллах Аллаһ өчен ачуланса, ягъни дошманны күрсәтсә, ва а'та лилlah Аллаһ өчен бирсә, ва мана'а лилlah Аллаһ өчен тыйса, комачауласа, фәкать истәкмәләл иман. Әлбәттә, ул кеше иманын камилләштерде. Ул кешенең иманы тулы камил булды дип. Менә бу хадисның рависы Аббас ибн Абу Талиб. Менә аны башта таныйык. Аббас ибн Абу Талиб ибн Хашим ибн Абдулманаф радыяллаһу анһу. Аның куньясы Абу Фадл, Фадл атасы. Һәм дә Нутайра бинт Хаббаб ибн Куләйб Пәйгамбәребез алейхиссалату вәссәламнең атасының ир кардәше иде, дәдәсе, атасы ягыннан һәм Хилаф Аббасиягә нигез ташын салучы иде. Чөнки Хилаф Рашиде бар иде, Хилаф Амавия, Хилаф Аббасия. Менә җаһилият заманында олы яшьтәгеләрнең башлыклары иде, кайсылары Мәсҗидул Харамга, Кәбәтуллага хезмәт итә иделәр. Һәм Бәйт Атул Акаба, качан Мәдинәдән килгән сахабалар пәйгамбәребезгә бәйат бирделәр, присяга бирделәр, ант кылдылар. Ул анда иде. Һәм бик гүзәл сүзләр сөйләде бу бәйаттан соң. Пәйгамбәребез алейһиссәламнең туганнары арасында, кардәшләре арасында, рулары арасында иң якын иде. Аббас радияллаһу анһу исламны кабул итте һиҗрәттән элек. Һиҗрәт мәгълүм булганча 622 елны булды. Ләкин үзенең иманлы икәнлеген мөшрикләрдән яшерә иде. Яшерә иде. Һәм дә Мәккәгә килгәндә, ягъни Мәккәдә булганда пәйгамбәребезгә мәгълүмат бирә иде. Бу мөшрикләрнең нинди хәйләләре, нинди мәкерләре, нинди тозаклары, нинди дошманлыклары бар иде, шуны пәйгамбәребезгә тапшыра иде, җиткезә иде. Һәм Бәдер сугышында мәҗбүр булды мөшрикләр тарафында сугышырга. Менә шунарга нисбәтән шуңа карата пәйгамбәребез әйтә, кем минем дәдәмне, амми, Аббас, Аббасны очраша, юлыкса, күрешсә, аны үтермәсен дип, үтерә күрмәсен дип, пәйгамбәребез алдан ук кисәтеп алды. Һәм Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм сөя иде аны, ярата иде. Менә Бәдер көнендәге кичәсендә, ягъни Бәдер кичәсе булды, төн булды аннан, шул төнне Бәдер кичәсен, Бәдер сугышыннан соң Аббас ул әсирлеккә эләкте, пленный иде, әсир. Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм йоклый алмады ул кичәне. Күзе йоммады күзне. Пәйгамбәребез алейһиссәлам әйтә, и кешеләр, кем минем Дәдәмне, абыемны, Аббасны рәнҗетсә, ул мине рәнҗеткән була. Мине рәнҗетүче булыр дип шулай әйтте. Качан Аббас ибн Абу Талиб соралды Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән, ягъни рөхсәт итүен, һиҗрәтне, һиҗрәт өчен рөхсәт соралды, ягъни мин һиҗрәт итим Мәдинәгә. Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, синең Мәккәдәге халең яхшырак. Ягъни Мәккәдә булуың хәерлерәк. Менә үзенең хәләл җефете Уммул Фадл белән Мәккәдән Мәдинәгә Рамазан аенда һиҗрәтнең 8 елында күченде. Шунда Расулуллаһу алейхи ва саллям хәзрәтләре әйтте: "Сезнең һиҗрәтегез иң соңгы. Һәм минем нубуатым кебек, рисаләтем кебек, пәйгамбәрлегем кебек, сезнең һиҗрәтегез дә иң соңгы. Чөнки пәйгамбәребез алейһиссәлам соңгы пәйгамбәр. Хатимул әнбия вә мурсалин. Аббас ибн Абу Абдул Мутталиб радияллаһу анһу бик җумарт кеше иде. Бөтен малын, бөтен байлыгын мөселманнарның аскәрләрен коралландыру өчен сарыф итте, инфак иткән иде. Менә риваятләргә күрә, ягъни 70 колны азат итте. Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең вафатыннан ислам диненә хезмәт итүне итер өчен үзен багышлады, үзен шул юлга багышлады, фида итте. Умар радияллаһу анһуның хилафәте вакытында качан су юк иде, ягъни су юк иде, яңгырлар юк иде, корылык иде. Менә Умар радияллаһу анһу дуа кыла иде. Дуа кылса да яңгыр юк. Яңгыр бер тамчы да төшми җир йөзенә, иңми. Шул чакны, шул вакытны Умар радияллаһу анһу Аббас радияллаһу анһуга килде һәм соралды, чыксын. Качан менә хөрмәтле Аббас радияллаһу анһу мөселманнар белән кулларын күтәрде күккә, ачты, дуа кылды Аллаһы Тәгаләгә. Аллаһ Тәгалә корылыктан шушы җәмәгатьне, халыкны коткарды. Беләсезме сез? Аббас ибн Абдул Мутталиб радияллаһу анһу бөек сахабалардан бересе иде. Сөекле пәйгамбәребез алейһиссәламнан хадис шәриф риваять итә иде. Мәсәлән, анардан 35 хадис шәриф риваять ителде. Анардан хадисларны риваять итә иде Абдулла ибн Харис, Амр ибн Саад, Ахнаф ибн Кайс һәм башкалары. Аббас радияллаһу анһуның 10 баласы иде. Ирләр иде, бер кызы да юк иде. Өмеренең азагында сукырайды. Һиҗрәтнең 32 елында бу фани дөньядан аерылды, вафат булды. 88 яшендә Мәдинә Мунаввара шәһәрендә. Менә 2 ел Усман радияллаһу анһуның шаһадәтеннән шулай булды, ягъни үлүен, үтерелүеннән шулай булды. Чөнки Кем аңа җеназа намазын укыды? Җеназа намазын Аббас радыяллаһу анһуга Усман радыяллаһу анһу мусульманнарның ул вакытында хәлифәсе иде. Ул аңа җеназа намазын укылды да һәм аңа Җәннәтул Бакый пәйгамбәребезнең мәсҗиде янында ул каберстанлык хәзер дә бар, шунда дәфен кылынды. Аллаһ Тәгалә аңардан разый булсын, азиз кардәшләрем. Менә бу хадис шәриф тән без нәрсә белдек? Кешенең иманы камил була, иманның тулылыгына, төгәллегенә, кәмаләтенә һәм ләззәтенә, тадына, тәменә кеше ирешә, ирешер өчен нәрсә кирәк? Кирәк Аллаһ Тәгалә Раббысы булуына разый булырга. Радиту билләһи раббан. Мин Аллаһ Тәгалә минем Раббым булуына разый булдым. Рабб ул ни була? Тәрбияче. Ләкин күп мәгънасы. Мәсәлән, ризык бирүче, мудәббир, идарә итүче, халик, яратучы, мәлик, хуҗа. Аллаһның гүзәл бер исемләреннән. Ни өчен Аллаһы Тәгалә шул исемләр белән исемләнә? Чөнки бөтен аләмне яратучы, ризык бирүче, идарә итүче, тергезүче, Үтерүче тәрбияче. Бөтен тәрбияче, бөтен мәхлукатларны ул тәрбия итә. Аллаһ Тәгалә Раббым, Раббысы булуына разый булу ни була? Ни димәк? Ничек аңлыйбыз? Ягъни ихлас күңелдән игътираф кылабыз, таныйбыз, Аллаһ Тәгалә безнең яратучыбыз, тәрбиячебез, хуҗабыз, идарәчебез, ризык бирүчебез икәнлегенә без разый булабыз. Бу шундый гүзәллек, шундый ризалык сүздә генә түгел. Күңелдә генә түгел. Ул камил иман. Ягъни кешенең камил иманы качан була? Качан кеше шунарга чын ихлас күңеле белән разый. Кем шундый иман белән яшәсә һәм шуңа разый булса, иманның тәмен, ләззәтен белү юлына, димәк, басты, бер адым кылды. Аның тагын бер адымнары бар. Бер адым белән генә булмый. Ва бил ислами динән, ислам динен дине булуына разый булу. Ва би Мухаммадин расулан саллаллаху алейхи вәсәлләм. Мухаммад Аллаһның расуле булуына разый булу. Менә дин нәрсә була? Менә хәзер күп кеше динне дөрес аңламыйлар. Дин кәлимәсен, сүзен дөрес аңламыйлар. Менә хәзер динне нәрсә? Мәсҗид, намаз, каберстанлык, җеназа һәм башкасы. Менә ягъни киң мәгънәдә шулай аңлыйлар динне. Ә менә хакыйкатән чынлап та дин нәрсә була? Аллаһның әмерләре. Кешенең тормышын эченә сыйдыра торган. Мәсәлән, корбан бугазлаган вакытта без нинди дуа кылабыз? Ибраһим алейхиссәламнан килә. Кул инна салати ва нусуки ва махьяй ва мамати лиллахи раббил аламин ла шарика лах ва бизалика умирту ва ана аввалул муслимин. Әйт, Дөреслектә минем намазым, корбанлыгым, тереклегем, хаятым, гомерем һәм үлемем барча әләмнәрнең Раббысы булган Аллаһ Субханаһу ва Тааля өчен генәдер. Шул эшләр белән мин боерылдым, әмеренә буйсынучы мөселманнарның әүвәлгеләреннән, беренчеләреннән булдык. Ягъни ислам дине кешене бәхетле кыла торган дин, дөньяда да, ахирәттә дә. Ислам дине бу сәмәви дин, күктән килгән дин. Өч төрле дин бар. Дин, динул хак, хаклык дине. Бөтен пәйгамбәрләрнең диннәре ислам дине. Иннә дина индаллаһил ислам, дөреслектә Аллаһы Тәгалә каршында кабул кылына торган дин ислам. Ва ма ябтагы гайрал ислами динан фәлә юкбалу минһу ва хуа фил ахирати минәл хасирин. Кем ислам диненнән башка дин эзләмәкче, тотмакчы булса, ул вакытта шул кешенең дине, дине һич качан кабул ителмәс. Лән киләсе заманнарда кабул ителмәс бер качан да. Инкар итә торган хәреф. Һәм ул кеше ахирәттә кайгы-хәсрәт кылучылардан булыр, оттыручылардан булыр. Һәм ислам дине ул камил дин. Аллаһ Раббул Изза әйтә, "Аль-яума акмальту лакум динакум ва атмамту алейкум ни'мати ва радиту лакум ислам дине." Бүген мин сезнең динегезне камил, тулы, төгәл иттем. Һәм ни'мәтемне тутырдым, һәм ислам динен сезнең өчен дин булуына разый булдым. Шул була ислам. Кешенең тормышында бөтен мәсьәләләрне эченә сыйдыра торган. Матди, мәгънәви, аилә, әхлак, ибадәт, муамәләт. Шул була ислам. Ул бер мәдәният, ул бер цивилизация, ул низамул хаят, тормыш хәле. Ул Аллаһның кушканын үтәп, тыйганыннан тыелып яшәү. Шуның өчен ни кирәк? Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламны пәйгамбәр икәнлеген белергә, танырга, кабул итәргә. Чөнки бөтен әмерләрне, бөтен боерыкларны һәм тыюларны ул безгә җиткезде. Без аны амәлгә ашырырга тиешлебез. Аллаһ Тәгалә аны җибәрде. Әгәр дә кеше танымый икән, пәйгамбәрне, Мухаммад алейхиссәламне, ул кеше ничек иманның ләззәтен, тәмен, халаватын аңласын? Мөмкин түгел. Кем Аллаһ Тәгаләне Раббысы булуына разый булса һәм таныса, мәгърифәтур Рабб, һәм ислам динен дине булуына разый булса, мәгърифәт кылса, таныса, һәм Расулуллаһ Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм Аллаһның расуле, нәбие, пәйгамбәре икәнлеген ишанса, таныса, кабул итсә, менә шул кеше иманның тәмен беләчәк. Кем менә бу максатка ирешер өчен фидакар булырга әзер, авырлыкны үткәрергә, төрле имтиханнарга әзер, менә ул кеше иманның ләззәтен, тәмен беләчәк. Ләкин аны гына түгел, шул дингә хезмәт итәргә кирәк. Таныганыңа хезмәт итү белән генә була, азиз кардәшләрем. Менә Абу Даудның риваяте буенча ул менә тагын нәрсәләрне өсти. Аллаһ өчен сөю. Әл-хуббу лилләһ. Ягъни кем Аллаһ өчен сөйсә, иманның тәмен беләчәк һәм иманын камилләштерер. Әгәр дә ул яратса, сөйсә мәхлукатларны Аллаһ Тәгалә аларны яратканы өчен һәм дә ышана, омтыла Аллаһ Тәгаләгә. Менә шул яхшы. Әгәр дә башка хисләр кешенең калебендә бар, димәк, бу Аллаһ өчен сөю түгел. Ягъни бер кешене, бер амәлне, бер җамаатны, бер төркем халыкны Аллаһ өчен сөяргә кирәк. Үзенең шәхси мәнфәгатьләре өчен түгел, не из-за корыстных целей. Шунда иман камилләшә. Һәм Аллаһ өчен дошман күрү дә бар. Чөнки кешендә кешенең дусты да булырга тиеш, Дошманы да. Минем бөтенесе дус. Ничек, шайтан да синең дустыңмы? Абу Җәһелме синең дустың? Абу Ләһәб синең дустың? Фираун синең дустың? Намрун синең дустың? Бу бит кеше ахмак димәк. Чын кешенең дусты да булырга тиеш, дошманы да булырга тиешле. Менә кешене дә дошман күрергә Аллаһ ризалыгы өчен кирәк. Ягъни кем инкар итсә, ваз кичсә, Шул нәрсәгә, кайсын Аллаһ Тәгалә яратмый, кайсын ачулана, ул кеше иманын камилләштерә. Башка нәрсәләр өчен түгел. Аллаһның диненә, пәйгамбәребезнең тәлиматына каршы килгәне өчен дошман күрергә кирәк, азиз кардәшләрем. Шунда иман камил була. Һәм дә кем Аллаһ өчен бирә, пәйгамбәребез алейһиссалам әйтә, "Ва ма нa'та лиллаһ". Кем Аллаһ өчен бирә, Монда нәрсә керә? Матди, мәгънәви Нигъмәтләр, материальное, духовное благо. Кемгәдер яхшылык эшли Аллаһ өчен. Иманның камилләштерүен өмет итеп. Әгәр дә кеше үзенең матди һәм мәгънәви нигъмәтләрен инфак кыла, материальный, духовный благо раздает, Аллаһ ризалыгы өчен, димәк, ул иманның камил, төгәл булуына омтыла. Анарда рәгъбәт, стремление, омтылыш бар. Һәм кем Аллаһ өчен тыя, ва манаа лиллаһи, Аллаһ өчен тыя. Препятствует, запрещает ради Аллаха. Монда нәрсә килә? Ягъни матди, мәгънәви нигъмәтләр. Әгәр дә кеше анардан тыя икән, Аллаһ өчен тыя. Чөнки бу Аллаһның әмеренә каршы килә. Чөнки Аллаһ Тәгалә аларны үтәмәскә кушты. Менә бу хадистан без нинди дәресләр алабыз? Иң беренче, азиз кардәшләрем, зур иң бөек сыйфат Аллаһ Тәгалә Раббыбыз булуына разый булырга кирәк. Икенчесе ислам дине динебез булуына разый булырга кирәк. Һәм Мухаммед саллаллаһу алейхи вәсәлләм Аллаһның расуле пәйгамбәре булуына разый булырга кирәк. Менә иманны камилләштерер өчен Аллаһ өчен сөяргә кирәк, Аллаһ өчен. Әл-хуббу лиллаһи филлаһи. Аллаһ өчен дошман күрергә кирәк, ачуланырга кирәк. Нәфесең өчен түгел. Мәсәлән, Али радиаллаһу анһу бер сугышта дошманың белән сугыша, кылыч кулында. Менә шул дошман ала да йөзенә, мөбарәк йөзенә, кәррамаллаһу ваҗһ, Аллаһ Тәгалә йөзен мөбарәк итсен. Ләкин менә бу дошман йөзенә төкерә. Али радиаллаһу анһу туктала. Менә шулай алимлар ифадә кылалар, аның сүзе буенча без дә ачыклыйбыз. Ни өчен ул аны төрмәде? Чөнки ата мин сугыштым синең белән Аллаһ өчен. А син төкердең, минем ачуым кузгалып китте. Нәфсем сәбәпле, шуның өчен үтермәдем сине. Менә бу Хак Тәгаләнең дуслары шулай аңлый иделәр бу мәсьәләләрне. Иза зукру салихина туназилу рахма. Изгеләрнең исемләре яд ителгәндә, күктән Аллаһның рәхмәте инә. Хак Тәгаләнең дусты әйтә. Шулай ук бирергә кирәк Аллаһ ризалыгы өчен. Кеше матди, мәгънәви нигъмәтләреннән бирергә тиешле. Һәм бирергә ни өчен? Аллаһ ризалыгы өчен. Һәм дә тыярга да туктатырга тиеш гөнаһлардан, нинди булса эшләрдән Аллаһ ризалыгы өчен. Чөнки Аллаһ Тәгалә бунардан разый түгел. Аллаһ ачулана. Пәйгамбәребезнең сүзенә, васыятьләренә каршы. Аллаһ Раббул Иззә бу сөекле пәйгамбәребез алейһиссәламның хадис шәрифләре белән безне дә насыйплы булуыбызны, аның сер хикмәтләрен аңлап, кабул итеп, без дә Раббыбыздан соралабыз шушы изге җомга көнне, без дә Аллаһ Тәгалә радыйна билләһи раббан, без дә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз булуына разый булдык. Вә бил ислами динән һәм ислам дине динебез булуына разый булдык. Вә би Мухаммадин саллаллаһу алейхи вә сәлләм расулан вә набиян һәм Мухаммад саллаллаһу алейхи вә сәлләм Аллаһның расуле, илчесе, пәйгамбәре булуына разый булдык. Вә бил Куръани имама һәм Коръән Кәрим безнең юлбашчы китабыбыз булуына, хаят харитабыз, тормышны күрсәтә торган кыйблабыз булуына разый булдык. Вә бил Кәбәти кыйблә, кыйбләтән. Кәбәтуллаһ безнең Кәбәбез, кыйблабыз булуына разый булдык. Вә бил муъминина вәл муслимина ихвана һәм бөтен муъминнәр, мусульманнар безнең туганнарыбыз, кардәшләребез булуына разый булдык. Аллаһ Тәгалә бу сүзләребезгә шәһид булсын. Бу көннәребез бәрәкәт белән тулсын. Ва акулу каули хаза ва астагфируллаһа ли ва лакум.